Бүгін таңда көрдім қыр қазылары, күн шығышқа таба киттілер. Қанат желпи қаңғылдашып, тегіс сафқа сызылып өттілер. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарысыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарсыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Әйтер едім, әгер тілін білсем, аманатым алып кит дейіп. Туған аулым аша юллар тұтсаң, сүйгеніме сәлем әйт дейіп. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарсыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарсыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Бүгін таңда көрдім қыр қозыларын, бүгін таңда көрдім қыр қозыларын, бүгін таңда көрдім қыр қозыларын. Мин ижадка, сәнгатькә гашыйк булган, бер-берен үзелеп сөйгән Шамил белән Гөлфиянең мәхәббәт җимеше. Әтием Бариев Шамил Мәсгуд улы Саба районы Олы Арташ авылында дөньяга килгән. Ленинград театр, музыка һәм кинематография институтын тәмамлап, Гөләскар Камал исемендәге Татар дәүләт театры белән иҗат юлын бәйләгән кеше. Татарстан Республикасының ат казанган артисты, киноактер, режиссер, педагог, Муса Жәлил премиясе лауреаты, күп кырлы шәхес иде. Ул миңа тормыш диңгезендә йөзгәндә сүнмәс якты маяк булып юл күрсәтеп тора иде. Әтием сайлаган һөнәренә, сәнгатькә тугры калды. Кешеләргә карата мәрхәмәтле, ихтирамлы, гадел булды. Гомере бик кыска булуга карамастан, ул минем күңелемә, йөрәгемә күп нәрсә салырга өлгерде. Үз проблемаларымны читләргә күрсәтмәскә, кешеләр белән елмаеп аралашырга, матур булырга кирәклеген төшендерде. Сәхнәгә дә мине әтием җитәкләп алып чыкты. Ашкынып, ярсып, янып яшәде. Шуңа да карамастан, аның уйналмаган рольләре
Әйтә алмаган сүзләре, җырланмаган җыры калды. Ашылар ялгышлыкта була, юк шул минем сабыр канатым. Язмышларым урам, ялгышларым урман, йөгрә кереп адаштым. Язмышларым урам, ялгышларым урман, йөгрә кереп адаштым. Ашылар үкенечкә була, юк шул минем сабыр канатым. Үкенечләр урман, урманнарда буран, елый кереп адаштым. Үкенечләр урман, урманнарда буран, елый кереп адаштым. Ашылар һәлакәткә илтә, ник мин сине шашып яраттым. Карашларың урман, мәхәббәтең буран, җырлый кереп адаштым. Карашларың урман, мәхәббәтең буран, җырлый кереп адаштым. Карашларың урман, мәхәббәтең буран, җырлый кереп адаштым. Елый кереп Гөлфия Абдул кызы тумышы белән Теләче районы Иске Җири авылыннан. Миңа яшәү биргән, җир йөзендәге иң сөйкемле кешем әнием. Музыкага мөкиббән киткән илаһи зат музыка белгече иде. Шуңадыр музыка белән шөгыльләнә башлавым да очраклы түгелдер. Әнием бик матур җырлый иде. Әтием белән алар хорда таныштылар. Һәм аларны җыр кавыштырды да. Oh
Күрүгезчә, сәнгать дөньясына керүем, язмышымны җыр белән бәйләвем очраклы түгел. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаганнан соң, зур иҗат юлым Сырнай фольклор ансамбль белән башланды. Слушайте. Бүгін Қазан қаласында зур тантана. Сырнай ансамблі, татар сәнгатінің сүйіклі қызы Айгүл Бариевна бүгінге бәйрәме белән котлый һәм җырлы моңлы сәхнә тормышы теләп кала. Күңелләргә өстәп, ямбә куаныч, моң агыла, үзәк өзгеч, шундый таныш. Сезнең алда бүген Айгүл җырлый, сәламләп вә алкышлап, алың инде. Амин. Менә шушы 200 ел эчендә минем белән бергә булган кадерле туганнарым, дусларым,
Әлбәттә инде, хөрмәтле тамашачыларым. Без бик бәхетле буын балалары дип әйтер идем. Чөнки без ике чорда да яшәп карадык. Ике гасырда да. Шуңа күрә бүген инде сезнең игътибарыгызга менә шушы ике дистәдә, ике чорда яңгыраган җырларны чагыштырып, сезнең белән бергәләп ретро җырларны искә төшереп, һәм инде яңаларны тыңлап, бергәләп бүген матур итеп күңел кичәне үткәрик әле. Бик зур рәхмәт килүегезгә. Ренат абый, бүгенге көнгә хәтле менә шушы ансамблебезне саклап калуыгызга сезгә бик зур рәхмәтемне белгертәм. Рәхмәт сезгә. Айгөл Бариева! Бик зур рәхмәт. Шуннан да, кадерле дусларым, менә шушы татар халык җырларын мин үзем шәхсән кечкенәдән үк тыңлап үскән бала. Чөнки безнең гаиләдә дә һәр вакыт, һәрбер мәҗлестә без инде баяннарны алып, нәкъ менә шу татар халык җырларын, элеккеге ретро җырларын мин инде кечкенәдән үк минем әти-әнием җырлаган җырларын тыңлап, әлбәттә инде алар минем каныма сеңде. Һәм менә шундыйларның берсен сезгә бүген тәкъдим итәсем килә. Сөнмәс дәрт. Ағиделге
Бик зур рәхмәт. Һәм шундый җырлардан тагын берсен искә төшерәсем килә. Бу җырны минем әнием бик яратып башкарадыр. Шахта кие. Татарстанның атказан артисты Ринат Валеев, Татар моңы конкурсы лауреаты Айнур Мұратов. Рахмет, Шаняпа. Кішкене вақыттан кілік бит инде біздің магнитофон тасмалары юк иде. Һәм инде компьютерлар юк иде. Элек біз грамм пластинка шундай тасмалар тыңлайдырик. Һәм мин хәтерлим, безнең өйдә дә нәкъ шундай пластинкалар бар ди. Элек җырчылар да күп түгел иде. Безнең яраткан хөрмәтле җырчыларыбыз бармак санарлык кына иде. Әлбәттә инде Илһам абый, Зөһрә апа, Альфия апа, Хайдар Бигичев, хөрмәтле Зилә апа, Сунгатуллина менә бүген килде кунакка. Бик зур рәхмәт сезгә. Венера Ганеева. Һәм менә сезнең тасмаларны тыңлап, көндә өйгә мәктәптән соң кайтып, мин шул тасмаларны куеп, кулыма яки берәр ручка, яки берәр әйбер алып, үземне артист итеп хисләнеп, тасмаларны куеп, кабатлыйдыр сезнең җырларыгызны. Һәм инде менә шундый җырлардан берсен сезнең белән хәзер искә төшереп аласым килә.
Зөһрә Шарифуллина репертуарынан «Эх, дускайым» киләле. Хәтерлисез бу җырны? Әйдәгез әле шуны искә төшереп, бергәләп җырлашып утырыйк әле. Хоп! Юктыр әле күргәнем безнең авыл күлләрен, күрсәң иде тал кызының гөлгә карап көлгәнен. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Юктыр әле сайлап кына чәчәкләрне өзгәнем, күрсәң иде җайлап кына хәзүрдәкләр йөзгәнем. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Юктыр әле күргәнем, игеннәр өлгергәнем, белсәң иде бер шибәрнең үзәген өзгәнен. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен күр әле. Ай, молодец, афәрин! Бергәләп дуслар! Хоп! Рәхмәтең зурлайсын! Юктыр әле күргәнем безнең авыл күлләрен, күрсәң иде тал кызының гөлгә карап көлгәнен. Эх, дускайым киләле, күл буйларын Күр әле, рәхәтләрен күр әле. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Күлдә йөзеп, күлдә чумып рәхәтләрен бел әле. Айгөл Бариева! Сезнең өчен София тапмаклары. Хоп! Идәнегез тигез икән, панир җәйдегез мәллә. Идәнегез тигез икән, панир җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. София бар әле, алда гомер бар әле. София бар әле, алда гомер бар әле. Сөймәгәнгә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәнгә ялынмыйбыз, сөйүче булыр әле. Беләзегем йөзегем киярмен әле үзем, беләзегем йөзегем киярмен әле үзем. Ятка бирер ярларым юк, сөярмен әле үзем. Ятка бирер ярларым юк, сөярмен әле үзем. София бар әле, алда гомер бар әле. София бар әле, алда гомер бар әле. Сөймәгәнгә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәнгә ялынмыйбыз, сөйүче булыр әле. Ағайдыңны суа, суастыңнан қымаға. Ағайдыңны суа, суастыңнан қымаға. Матурлар шибәргә бара, мине қайсығыз ала. Матурлар шибәргә бара, мине қайсығыз ала. София бар әле, алда гомер бар әле. София
Sevmegenge yalanmayız, sevişe bulur hele. Hoppa! Татарстанның атқазанған артисті Айгүл Бариева. Tenege sular ağanıdılı Bargı yaka şakır avdılar Jiride yaşam kadirsin bolğanığa Yıllarga tin nasılın utılar Uyatuşum bitsin, uyatuşum Anlatırga jitmez sözler gene Bik yırakta yanıgan, sönmez uşak gibi Nindim var senin gözlerinde Жилде yaşar, kadirli sen bulğanğa Yıllarga din, nazlı minutlar Uyatuşum bitsin, yuvatuşum Anlatırga jitmez sözler gene Bik yırakta yangan, sönmez uşak gibi Nindim var senin gözlerinde Bik yırakta yangan, sönmez uşak gibi
Nindi mum var senin gözlerinde Nindi mum var senin gözlerinde Азат Фазлиев. Айгел Бариева. Әле генә яңгыраган җыр сезгә шулай ук бик таныш җырларның берсе иде. Гомумән, мин кичкенәдән үк безнең китап бар иде, Луиза Батыр Болгари җырлары. Менә шул китаптан бик күп кенә җырлар өйрәндем һәм инде менә әле генә яңгыраган җыр да нәкъ Луиза апа иҗат иткән җырларның берсе иде. Шәмсия апа Җиһангирова сүзләренә "Нинди моң бар синең күзләреңдә". Һәм инде без аны менә шушындай талантлы яшьләребезнең берсе белән башкардым. Таныш булыгыз. Татар моңа конкурсы лауреаты. Менә Аллага шөкер, хәзерге заманда менә шушындай талантлы, өметле яшьләребез чыга һәм әлбәттә инде аларга уңышлар теләп, бары тик иҗади уңышлар киләчәктә тагы да безгә яңа җырлар иҗат итәргә ясын. Рәхмәт, Азат. Сезнең алкышларыгыз. Азат Фазлиев. Рахмат бик зур. Инде Айгелгә дә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шушы матур шибәр кыз, инде бу минем тормышымда бик зур роль уйный. Ул мине иң зур сәхнәгә чыгарган иң беренче кеше иде. Инде ул концертымда, беренче концертымда уздырганда да ул сәбәпчел булды. Чөнки әйтте, беренче концертны куясың дип, бетте китте, башка сүз юк диде. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, миңа булышканың өчен, барсы өчен дә уңышлар алдагы көннәрендә дә. Амин, икебезгә дә шулай. Һәм алдагы җырым шулай ук минем иң яраткан композиторларның берсе булыр. Әле бүген яңгыраган "Кыр козлары" җырын нәкъ шул композитор иҗат итте. Мин кичкенәдән үк сәхнә артында үскән балары буларак Фуат Абубакиров һәм Азат Хусейнов җырларын тыңлап үстем. Һәм инде аларның җырларына гашык булдым. Һәм бүген дә Азат абый минем бәйрәмемә килде, бик зур рәхмәт, күреп торам. Алдагы җыр өр-яңа җырларның берсе булыр, Азат абый иҗат иткән. Һәм бу җырны ул махсус минем өчен язды. Һәм шалтыратып, Айгөл, синең өчен өр-яңа җыр бар дип дигәч, мин бик нык шатландым. Бик зур рәхмәт сезгә, Азат абый, шул җырыгыз өчен. Һәм бу җырның бүген премьерасы булачак. Карлыганлы җәй. Күрмин
хорлыган яшьлегемнең ямьле җәен сагынып җырларга булган орлыгандай күзләреңдә сөям дигән сүзләрем орлыганлы җәйләр үткәч күрми ничек түзәрмен орлыганлыдай күзләреңдә сөям дигән сүзләрем орлыганлыдай җәйләр үткәч күрми ничек түзәрмен орлыганлы җәйләр үткәч күрми ничек түзәрмен күрми ничек түзәрмен Айгөл Бариева. Һәм Азат абый Хөсәенов. Эх, туган көн, саннар алмашылган көн, теләкләргә котлауларга баш аяктан чумган көн. Эх, туган көн, саннар алмашылган көн, теләкләргә котлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Эх, туган көн, күңел тиктән тулган көн, кертекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Эх, туган көн, күңел тиктән тулган көн, кертекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, сез туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Эх, туган көн, дус туганны җыйган көн, җырлап биеп уйнап көлеп, күңел ача торган көн. Эх, туган көн, дус туганны җыйган көн, җырлап биеп уйнап көлеп, күңел ача торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, сез туган көн. Шуның белән
айырылып тұрған күн. Эх, туған күн, туған күн. Туған күн біле, туған күн біле, туған күн біле, туған күнің біле. Айгүл Бариева! Alkışlar, kızlar. Senin için şeşek yiyor, soylatsın siganıma. Şanlım jillerinin sine topmadı digenine. Şanlım, o kaldı yarak. İzleme digen sözlerge seni kütem kil yaşlıktan bugünge günlerge seni kütem kil yaşlıktan bugünge günlerge. Ay kıyaş kızları, kıyaşta kızları. Ay kıyaş kızları, kıyaşta kızları. Kavuşkan, tavuşkan, kar bıvızları. Kavuşkan, tavuşkan, kar bıvızları. Varlı aşkayımla, sandı aşkayımla. Varlı aşkayımla, da sandı aşkayımla. Sayratır ayma duruyor bulaş yanında. Sayratır ayma duruyor bulaş yanında. Bir tutarıp sular sibem, diller uyanır miken? Sağınlığa güller ise dağlar bular miken?
Мишер егетләре шибер, мишер егетләре сөйгән йөрәкләре ялгынлы. Арайырак диеп тормый, арайырак диеп тормый, килеп җитә һәр көнне. Мишер егетләре шибер, мишер егетләре сөйгән йөрәкләре ялгынлы. Арайырак диеп тормый, арайырак диеп тормый, килеп җитә һәр көнне. Күзләремә туры кара, карашыңны яшермә. Күңелеңне әрнетүче газапларың бар мәллә. Күңелеңдәге тәйярләренә азап яшереп йөрмә. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Кичәләрдә гармун уйный, гармунчы ниләр уйлый. Шибәр кызлар аңа карап, елмаеп яттыми. Шабата, шабата, шабата тулайык, син җанынга быек. Шабата, шабата, шабата тулайык, син җанынга быек. Әйдә, бергә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, бергә, нигә ялгыз йөрергә? Шакыра безне биюгә, безнең гармун телләре. Бирде таңга чаклы, егетләр кызлары. Эй, шабата, шабата, шабата тулайык, син җанынга быек. Шабата, шабата, шабата тулайык, син җанынга быек. Әйдә, бергә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, киттек биргә, нигә ялгыз йөрергә? Әйдә, киттек биргә. Айгөл Бариева! Менә нәкъ шушы урында мен берничә сүз әйтәсем килә. Хәзер шундый замана китте. Кызганычка каршы интернет заманасы, телефон заманасы. Без бер-беребезгә шалтыратып кына түгел, хәтта шалтыратырга да вакыт тапмыйбыз. Күрешү турында сүз дә юк инде. Интернеттан гына как дела, ВКонтакте, Одноклассниклардан да, Фейсбукта язабыз да, шуннан җавап алабыз да, дальше чабып китәбез. Шулай бит, сез мен белән килешәсез. Ләкин кызганычка каршы мин хәтерлим менә әтием үлеп киткәч, Фирдәүс апа мәрхүм, шулай ук Фирдәүс апа Хәйруллинның сүзләре. Кызганыч, без шундый заманада яшибез. Бер-беребезнең күзебезгә карашып, бөтен эшләребезне читкә куеп, туктап, хәлләрең ничек синең? Бар да әйбәтме дип, менә шушы 1-2 минут вакыт таба алмыйбыз. Кызганычка каршы. Һәм кызганыч Ходай Тәгалә безнең арабыздан кинәт уйламаганда якын кешеләребезне, дусларыбызны, туганнарыбызны алып китә. Һәм нәкъ менә шушы минутта сез менә шушы залда утыручы барыгызның да шундый авыр моментлар булгандыр. Көтмәгәндә, үлем бер кайчан да көткәндә килми ул, шулай бит. Һәм әлбәттә инде менә бу нәкъ менә шушы урында бөтен
туганнарыбызны, дусларыбызны, күренекле шәхесләребезне искә төшереп, алдагы җир аларга дога булып барсын. Хәтеремнән үткәннәрне барлый, күпме югалтулар юлымда, җанда якын дуслар, туганнарым, әткәй, әнкәй барда уемда, еракларда калды күпме дәшсәм дә, басалмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларым эчсәм дә. Күрешәсе, сөйләшәсе булган, сәбәп табып безгә яшыра, очрашырга вакыт тапмаганбыз, әзер инде юллар бик ерак, еракларда калды тавышлары, ишетмәсләр күпме дәшсәм дә, басылмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә. Үкенүләр, әррену сагышларым, нигә шулай өзә бәгырне? Еллар үткән саен артагына, әткәй, әнкәй, дуслар кадере, еракларда калды тавышлары, ишетмәсләр күпме дәшсәм дә, басылмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә. Еракларда калды тавышлары, ишетмәсләр күпме дәшсәм дә, басылмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә, басылмый шул йөрәк януларым, шишмә сугайларын эчсәм дә. Әткәй, әнкәй барда уемда. Исәннәрнең кадерен белик, үлгәннәрнең каберен белик. Урыннары оҗмахта булсын, рухлары шат булсын. Амин.
Бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде тормыш дәвам итә. Һәм әлбәттә инде калганнарга яшәргә кирәк. Һәм шуңа күрә менә бу тормышның һәрбер мизгелнең кадерен белеп, бер-берегезнең кадерен белеп, вакыт табып, бер-берегез белән аралашып, матур итеп яшәргә язсын. Хәзерге минутта минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә инде менә шушы һәрбер концертымда тугры булып килүче тамашачыларыма әлбәттә сезгә бик зур рәхмәт, иң беренче рәхмәт язсын. Әлбәттә инде минем янымда булучы һәрвакыт минем туганнарыма, дусларыма бүген бик күп кенә минем бәйрәмне уртаклашырга иҗатташ дусларым килде. Мин барыгызны да күрәм. Бик зур рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен. Рәхмәт яусын. Шушындый иҗатны аңлаучы кешеләребез бар икән. Алар алдында баш иеп, аларга рәхмәт әйтәсем килә. Үзенең файдалы киңәшләре белән. Һәм инде ул безнең иң беренче критикта. Һәм инде һәрвакыт аң киңәшләрен без күзгә салып, әлбәттә алдагы көннәрдә безгә үсәргә ярдәм итә һәм безгә һәрвакыт ярдәм кулын суза торган Миләүшә Ләбибне айтуганга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Рәхмәт бик зур Миләүшә Ләбибне. Институт культурада укыганда кызганычка каршы вокал дәресе буенча мин гомумән дирижер хор дигән бүлектә укыдым һәм инде вокал буенча кызганычка каршы бик әз дәресләр алдым үз вакытында. Ләкин минем тормышымда Аллага шөкер, шундый оста укытучы белән очрашырга туры килде. Һәм менә соңгы айларда мин аның белән бик еш очрашып, һәм бик зур рәхмәтемне белгертәм, чөнки миңа яңадан көч өстәп, яңадан сулыш өреп, бүген ул залда утыра, Татарстанның халык артисты Миңгол абый Галиевка кул чабыйга. Миңгол абый, ихтирамым бик зур. Чын күңелдән сезгә бик зур рәхмәтемне белгертәм. Күкәлебезне алалап, киләчәккә өмет баглап, яңа көнгә әйдә бергә атылыйкча. Яхшылыкны һәр чак күзләп, матур эшләр белән бизәп, гомер көндәлеген бергә языйкча. Тормышлар гөлин булсын, балалар гөлкелеп торсын, таныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәтсен алсу гөлләр. Тормышлар гөлин булсын, балалар гөлкелеп торсын, таныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәтсен алсу гөлләр. Яшәү ямлы, яшәү рәхәт, һәр кем тапсын аннан ләззәт. Матур үтсен иде тормыш юллары. Караңгыда адашканда, барыр юлдан тайып алганда, кояш сипсен иде якты нурлары. Тормышлар гөлин булсын, балалар гөлкелеп торсын, таныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәтсен алсу гөлләр. Тормышлар гөлин булсын, балалар гөлкелеп торсын, таныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәтсен алсу гөлләр. Килер буынны без яклыйк, табигатыбызны саклыйк. Чәчәк атар шунда гүзәл илебез. Җиргә изгелек көләшик, бир кулыңны бердәмләшик. Бердәмлектә генә безнең көчебез. Тормышлар гөлин булсын, балалар гөлкелеп торсын, таныштырсыннар илләр. Яңа туасы таңнарны, барасызын юлларны бизәтсен алсу
güller. Durmuşlar gülümün bulsun, balalar gülgülüp dursun, tanıştırsın nariler. Yana tuası dağlarını, bara sözünü yollarını bize sev, alsu güller. Durmuşlar gülümün bulsun, balalar gülgülüp dursun, tanıştırsın nariler. Yana tuası dağlarını, bara sözünü yollarını bize sev, alsu güller. Yana tuası dağlarını, bara sözünü yollarını bize sev, alsu güller, bize sev, alsu güller, bize sev, alsu güller. Aygül Barıeva. Хайырлы кеш, хөрмәтле дуслар. Инде менә бүген Айгөлнең концерты шарлар һәм җырларга бәйләнгән. Әлбәттә, безнең менә шушындай безнең халык зур, ул көчле, ул дәртле, ул моңлы, ул әдип, ул шагыйрь ул дип әйткән бит Тукай. Чыннан да безнең халкыбыз җырга, моңга бик бай. Шундай җырларыбыз бар. Инде без аларны ишетеп үстек. Бүген җырлыйбыз һәм без аларны киләчәк буынга алып барып җиткәргә тиешле бурычыбыз безнең өстә тора. Менә шундай җырларның хәзер берсен җырлап үтербез Айгөл белән бергә. Бу җыр әлбәттә һәммәгезгә бик таныш. Әрим Хасанов Мостай Кәрим сүзләренә язмыштан узмыш бар. Yürekler koşuldu, Yıllar ayrıldı, ortağa yarıldı, durmuşlar, yardışar, yardışar, kaldık bizim işlerge, yazmıştan bulmağaş, uzmuşlar, yardışar, yardışar, kaldık bizim işlerge, yazmıştan bulmağaş, uzmuşlar. Sügenim yatlarda, bal sudan atqanda, üzüle canlarım, üzüle. hasretim yuğalar, şadlığım yuğalar. Bir güne karasam gözüme, Hasretim yuvalar, şadlığım yuvalar. Bir güne karasam yüzüme. dim kara tünlerde, yıldızlar söngenide, yürekli şokmaday şağırma. Müner bülürlerge, düşer gürlerge,
Yazmıştan kızmışlar Kabarma Yazmıştan kızmışlar Kabarma Татарстан қызған артистлары Айгүл Вариева, Рәсим Низамов. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде Рәсимгә дә бик зур рәхмәтемне белгертәм. Чөнки инде без аның белән шулай бик күптәнге иҗатташ, дуслар һәм бүгенге бәйрәмгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Менә шулай ямьләндергән өчен зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде без менә шушындый ретро җырлар белән бер рәттән яңа җырларны да тудырырга тырышабыз. Һәм инде әле хәзер яңгырайчак җырны безнең иҗатташ дустыбыз Башкортстанда яшәп иҗат итүче Азат Имаевның шигыре һәм сүзләре булар. Яңа җырларыбызның берсе. Менә тагын кайтам яннарыңа. Туған яғым сөйген ярым кәді, яқын достым минем бараныда. Саумай еркен, бүгінен екен, ұшырашылар насып екен, Михал сөйгенім деп дәшірге. Барғы бірге, бәқі шатлығы бәзірге, насып етсін бірге яшәрге. Менә тағын қайтам яннарыңа, яннарыңда мәңгі қалырға. Әйтігеші туған яқларыма, шықсын мені қаршы алырға. Саумы иркен, бұ үнім екен, ұшырашулар насып екен, Михал сүйгенім деп дәштерге. Барғы бірге, бәқіт шатлығы біздірге, насып етсін бірге яшәрге. Саумы иркен, бұ үнім екен, ұшырашулар насып екен, Михал сүйгенім деп дәштерге. Барғы бірге, бәқіт шатлығы біздірге, насып етсін бірге яшәрге. Қайтам яннарыңа, сағынуым білән ашқына. Сүйген ярым мені үзіліп күтті, шуның ішінде мен ашығам. Саумы еркен, бүгінім екен, ұшырашулар насып екен, Михал сүйгенім деп дәштерге. Барғы бірге, бәқіт шатлығы біздірге, насып етсін бірге яшәрге. Саумы еркен, бүгінім екен, ұшырашулар насып екен, Михал сүйгенім деп дәштерге. Барғы бірге, бәқіт шатлығы біздірге, насып етсін бірге яшәрге. Насып етсін бірге яшәрге. Барғы бірге яшәрге. Татарстанның атқазанған артисті Рәсим Низамов. Һәм Татарстанның атқазанған артисті бүгінгі концертның иесі Айгүл Вариева.
Татарстанның ат қазанған артисті Ринат Валиев һәм Татар мыңы конкурсы лауреаты Айнур Муратов! Ринат Валиев, Айнур Муратов. Сен болсаң да енешем, болмасаң да Бұлтайген ғұмыр көйлер бар бірді Ой вақытта бек бақытты болар үшін Жер yüzünde барлығын білу жетер Ой вақытта бек бақытты болар үшін Жер yüzünde барлығын білу жетер
син яннарым килмәсәң дә, үтәйгән гомер көйләр барыбер үтә. Җаннардагы сагышларны басар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Җаннардагы сагышларны басар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Көтсәң дә син килүемне, көтмәсәң дә мин атлыйсы юллар барбер сиңа илтә. Йөрәктәге сөютын саклар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Йөрәктәге сөютын саклар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Ой вакытта бик бәхетле булыр өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Җаннардагы сөютын басар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Йөрәктәге сөютын саклар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Йөрәктәге сөютын саклар өчен, җир йөзендә барлыгын белү җитә. Җир йөзендә барлыгын белү җитә. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде бу өр-яңа җырларымның берсе иде. Әле бүген беренче тапкыр яңгырады. Һәм бу җырга мин бик кинәт очраклы рәвештә минем кулыма эләкте. Интернетта башта шигырен кинәт рәвештә таптым. Һәм шигырны укуга ук шуның хәтле минем күңелемә тирән уйлар һәм тирән мәгънәле шигырь, шулай бит. Һәм аның авторы сезгә бик таныш җырчының Закир Шахбанның хатыны булып чыкты, Гөлүсә Шахбан. Ул менә шундый искиткеч матур шигырьләр яза икән. Әйдәк, Зәлия аңа кул чабып рәхмәт әйтик әле. Шуннан да менә бүгенге заманада безнең җырчылар менә бик күп кенә минем иҗатташ дусларым җыелды монда. Мин әйтмичә булдыра алмыйм, чөнки без бик нык уйланып калдык. Ни өчен бүгенге чорда бер дә мәгънәсез җырлар, ниндидер такмаклар менә бүгенге көндә урын алды. Эстрадада, радиода, телевидениедә яңгырый. Һәм әлбәттә андый хәл булырга тиеш түгел дип уйлыйбыз без. Уйлап карагыз әле, ретро җырларның арасыннан берәр нинди мәгънәсез җыр бармы? Бер-ике нотага язылган җыр бармы? Юк, әлбәттә. Ни өчен бүгенге заманда менә шушындый җырлар тумый? Без җырчылар нәкъ сезнең шикелле, тамашачылар шикелле, без шундый җырларга бик мохтаҗ. Һәм әлбәттә менә шундый мәгънәле, тирән мәгънәле, матур искиткеч көйләре белән шундый җырлар бүгенге заманда да туып торсын иде. Амин, бер үк шулай булсын. Кул чабыйк әле һәм космоска җибәрик әле шул теләкләрне. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде без артистлар, безнең ярты гомеребез юлда үтә. Ләкин шуңа да карамастан, кем кайда гына эшләсәк тә, кем генә булсак та, иң мөһиме Ходай Тәгалә безне һәм сезне өйгә кайтырлык юллардан айырмасын. Шулай бит. Өйдә көтәрлек кешеләребез исән-сау булсын. Әткә-иңкәләребез, хәләл-җефетләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз, дусларыбыз, менә шуннан Ходаебыз айырмасын бер үк. Алдагы җыр шулай яңа җырларының берсе булыр. Өйгә кайтыр юллар бар әле. Аллага шөкер, сезнең дә булсын, һәммәгезнең дә.
Кыскасы ризык бетмәгәндер. Без ишәсе сулар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Төрле җирдә йөртәп безне язмыш, һәрберебез нидер майтара. Эштән арып тол чыкканда безне үй җылысы тартып кайтара. Эштән арып тол чыкканда безне үй җылысы тартып кайтара. Өйдә көтә гаилә uşаклары, хәләле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. На-на-на-на, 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 на-на-на. Шунда киштек бәхет белән тула, сөю белән тула ялларыны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларыны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларыны. Өйдә көтә гаилә uşаклары, хәләле без кыз һәм улыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Шуннан да кадерле дусларым, иң мөһиме Худайды әле сезне исәнлектән, тигезлектән аермасын. Акчасы да булыр, байлыгы да булыр. Иң мөһиме исәнлек кирәк, шулай бит. Һәм әлбәттә инде үзенең ярдәменнән ташламасын, үзенең рәхмәтләрен яудырсын. Исәнлектә, тигезлектә яшәргә язсын һәммәгезгә дә. Өйдә көтә гаилә uşаклары, хәләле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Өйгә алып кайтыр юлыбыз. Өйгә алып кайтыр юлыбыз. На-на-на-на, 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 о, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Кызлар, китмәгез инде. Бөтенесе күрсен инде шундый. Менә минем иҗатташ дусларым. Кул чабыгыз әле аларга. Алар да нәкъ шулай минем шикелле янып, пешеп сезнең өчен хезмәт итәләр. Нурзадә, Фәридә Алсу дуэтының Фәридә. Һәм әлбәттә минем якын дустым Лилия Муллагалиева. Алар барсы да минем якын дусларым. Рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт килүегезгә. Рәхмәт, кызлар. Һәм Айгөл Бариева. Рәхмәт сиңа, җырым. Бергә булдык, өстә булдык, түбән төшмәдек. Тамак диеп, юк бар шыр токмагын, үзебезгә юлдаш итмәдек. Син канатлар куйдың бу җаныма, ул канатлар булды ак, чиста. Мин бер кемгә зыян китермәдем, дан, дәрәҗә даулап тормышта. Рәхмәт сиңа, җырым, мин бәхетле, сине аңлый, тоя белүмә. Тамырларда моң, нас булып агып, йөрәгемдә дәртле тибүмә.
Bu dünyanın uğrav yollarında Sizmişe de koyşa kabanıdı İrte yanıp söndü deyseler de Yıldızlardan kabattı kabandı Dünya matur birge bulgan şakta Yanlarında bulsa yakınlar Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori sigen halkım var Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori mağlı halkım var Ağır şakta yanda dostlar buldu Ellerimde benim anılarlı Sen yanımda buldun kıyın şakta Yürek tavşamını tanılarla Dünya matur birge bulgan şakta Ellerimde bilse yakınlar Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori sigen halkım var Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori mağlı halkım var Dünya matur lekin kimlergedir Urun jitmi jirde meydan dar Min bäxitli koylarga barsam da Qarşı alıp gazisi halkım var Dünya matur birge bulgan şakta Ellerimni bilse yakınlar Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori sigen halkım var Dünya matur birge bulgan şakta Yanlarında bulsa yakınlar Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori sigen halkım var Jırlarımda benim anlayalığım Elde yori mağlı halkım var Elde yori mağlı halkım var Elde yori mağlı halkım var Dünya matur birge bulgan şakta Yanlarında